Мен Миннебаева Розалина, Башкортстан Республикасы Бүздәк районы Иске Бугады мәктәбенең 8-нче сыйныф укучысы. Мен Габдулла Тукайның «Мужик йокысы» дигән шигырен сөйлим. Ник йоклыйсың, мужик? Яз җитте һәм үсте җиәннәр йортыңда. Тур, уян, күтәрел. Үз-үзеңә кара. Кем идең, кем булдың, нәрсә бар милкеңдә? Ындырда юкырлык, иген юк күрерлек, атың бар бик начар, 3 тәңкә торырлык. Игенең урмаган, кибәнең куймаган, син үзеңдә ялкау, хатының булмаган. Исеңнән чыгарма, сине бай вакытыңда дусларың мактады, алдыңда, артыңда. Син кайда барсаң да, урының иде түрдә, акчасыз күп артык, тыныч яту бердә. Синдә мал беткәнне дусларың белделәр, алдыңда, артыңда кул чабып көлделәр. Урмаган арышын ята кырда ятим, хәтерең калмасын, бер-ике сүз әйтим. Урмаган арышын, 1 еллык табышың, аны җил кыядыр, чыпчыклар җыядыр. Инде кыш та керде, игенне бетерде, чаналар астында ак карлар шытырды. Үзеңдә ялкаулык, хатыныңда аңкаулык, кайда кышка азык, ачлыктан сакларлык. Күршеләр йөк төяп, калага саттылар, һәм җыгач күп запас бот сузып яттылар. Җиктеләр параттан, өй салып нараттан. Синең өйдә аш юк, туярлык таракан. Синең өй балчыктан, бөкрәйгән кашыклай, кимереп искәпи, ашыйсың тансыктай. Хатының, балаң ашарга булмагач, бу көнне күргәнче өеңне ташлап кач. Күршеләр бай булды, ашлары май булды. Син ялкау йоклагач, янчыгың сай булды. Иттеләр өмәләр, җыйдылар гөмбәләр. Һәр михнәт соңында рәхмәтле көндә бар. Тик яткач Ходаем бирмәм сәбәпсез. Бишмәтең таланган, күлмәгең сәдәпсез. Хак сүзне әйткәнгә, киң күңелең тарайса, урыныңнан кузгалма, йоклый күралайса.